Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız tırmışı bilen tanıştırığımızı devam etemiz. Көңіл беріп қылған қызмет бір кімді bir taraf қалдырмай. Siz Tatarlar tapşırın qarısız bugünkü çıkarılışta. İvanov өлкәсендәге Tatarlar tırmışı. Biz munda jürliyimiz, beyimiz Tatarша söyleşi. Biz Ufa şəhəri Rayhan klubu beyrəmi. Хәзерге көндә клубыбыз үзебезнең халкыбызның мәдәниятен, телен, гореф-гадәтләрен өйрәнү урынына әйләнде. İjavda teatr hem balalar festivali uzdu. Məktəbimizdə barlığı 60 balanın 18-i teatr tügərəginə yürü. Həm şular bilən biz birinci tapqır şuşu dərəcədəgi Россия күләмендəgi konkursqa kildik. Tapşırığımız axırında Tatarlar fondundan səhifəsi. Adelaida şəhəri uramları rəşətkə formasında, ortasında 5 meydan, şəhər üzəgin parklar şılğab alğan. Şuşu güzel qalada 300-ə yaxın millətdaşımız da yaşayır. İvanov өлkəsinə səyahətimizni devam etəbiz. Sınqıcan isə boyunca tübəkdə 6600 Tatar yaşayır. Bir də yaşlarımız bik aktiv. Tatar til dərslərinə də rəxətlənib birilər. Türlü şaralar uyuşturalar. Tatarşa kreş bilən də şüğüllənələr. Tolraq Elvira Xısnıddinova video yazmasında. Иваново шәһәрендә татар теле дәресләре бик үзенчәлекле үтә. Җырлап та алалар. Укытучылары Гөлнара Шакирова Казан кызы, белеме буенча филолог. Ул телгә өйрәтү буенча үз методикасын булдырган. Балалар китаплар буенча татар телен гомумән өйрәнми. Татар теле китаплар безгә бирелә, әлбәттә конгресс ярдәме белән дә һәм менә Идел яшьләр үзәге белән дә бирелә китаплар. Китаплар безгә өйдә үз әтиәниләребез белән нәрсәдер укыр өчен генә кирәк. Дәресләрдә без үзебезнең тарихыбызны, динебезне яхшырак өйрәнәбез. Безнең дәресләргә имам да килә, безнең дәресләргә төрле милләт халыклар да килә, үзләренең телләрен сөйләр өчен. Минем уйлавымча, татар телен өйрәнүдә хәреф менә язуны өйрәнергә кирәк түгел. Ярату белергә кирәк татар телен. Кызыклы шәхесләр белән очрашулар да укытучы Гөлнара Шакированың методикасына керә. Без килгән көнне сүз һөнәр сайлау турында барды. Кунак Иваново университетында белем бирүче Фәния Фәрхетдинова. Аның педагогик стажы 40 ел. Бүген ул балаларга укытучы һөнәренең авырлыгы һәм яхшы яклары турында да сөйләде. Сораулар бирделәр. Миңа файдалы булды очрашу. Вот бүген балаларга әйттем, үзегезнең телеңне белергә кирәк. Телеңне белмәсәң, халык бетә. И биргә кирәк, и җырларга кирәк, и укырга кирәк. Мин сөйләдем, минем студентлар турында Африкадан килделәр. Алар үзләренең телләрен белмиләр. Мин аларны жәллим. Татар милләтеннән булган кешеләр белән күбрәк аралаштыру кирәк. Алар ни өчен мин татар һәм нәрсәгә мин татар булуыма горурланам дигән сорауларга җавап бирәләр. Һәм менә балалар, әлбәттә, шундый профессионалларны, шундый җитди кешеләрне күргәч тә, чөнки безнең депутатларда бар татарлар, төрле профессиялы кешеләр бар. Шуңа күрә аларга менә аларны тыңлау бик ошый. Татар биюен өйрәтү өчен профессионал биюче чакырылган. Балалар елдан-ел күбрәк йөри икән. Яшьләр саны 35-кә җитә. 2 төркемгә бүлеп укыталар. 5 яшьтән алып 16 яшькә кадәрге балаларның һәм олыларның төркеме бар. Укулар бушлай. Элегрәк татар теле дәресләре 18-нче мәктәп базасында укытылган. Тик бу эш туктатылган. Мин монда 2-нче ел йөри. Татарча яхшы сөйләшәсе килә. Biz munda jürliyimiz, beyimiz Tatarша söyleşi. Biz. В русском языке очень много татарских слов, как камыш, буран, башмак, сундук. Татар сүзләренең башка телләргә дә кирип китүе балаларга аеруча кызыклы. Бу темага берничә дәресне багышлыйлар. Шулай ук татар бизәкләрен ясау буенча мастер-класслар да үтә.
Татар халкының тарихын аңлатканда да рәсемнәр ярдәмгә килә. Мәктәптә атнага бер генә очрашсалар да, дәресләр бик тулы, бай эчтәлектә үтә. Моннан тыш балаларны, яшьләрне Татарстанда узган төрле татар лагерьларына җибәрәләр. Башка чаралар да оештырыла. Без эшлибез, әйтәбез, нәрсәгә татар теленә кирәк белергә. Үзем тырышам, сөйләшәм әкрен-генә. Һәр вакытта без яшьләр белән татар дозорны уздырабыз. Табигатьтә палаткалар белән туристик слетны оештырабыз. Рамадан вакытында волонтер булып торабыз. Татар яшьләренә фестивальны уздырабыз. Идел үзәге чараларында катнашабыз. Безнең менә икенче грандиоз проект бар. Владимир татарлары белән берлектә. Татар авылы белән инде без сөйләшенеп куйдык. Ел сайын безнең балалар һәм студентлар шунда татарский по обмену дип атала. Менә чит телне бит өйрәнергә Британияга мәсәлән баралар бит. Шулай ук безнең балалар авылга килеп, авыл мөхитендә яшәп, авыл балалары белән сөйләшеп, бәйрәмнәргә, чараларга чыгып, авыл эшен эшләп, менә күреп, карап, кайтып, яшәп, татар мөхитендә булып кайтачаклар. Иваново өлкәсендә татарча көрәшкә дә өйрәтәләр. Бер дистә ел элек Ивановода узган сабан туйда көрәшчеләргә ихтыяҗ барлыгы беленә. Татарстаннан килеп тренерларны әзерлиләр. Хәзер татарча көрәшкә 60лап кеше йөри. Россия чемпионатлары ил беренчелегендә дә катнашалар. Есть у нас призеры, победители. Победителей именно нет, очень сложно в чемпионате первенства России выиграть, кроме из Башкирии или Татарстана, особенно первые и второе места у них там всегда идут. А вот все равно у нас призеры есть. Один есть по взрослым, третье место занял, и по юношам тоже третье место занял у нас. Это один из таких случаев, который редко, который со стороны кто-то призеры попадает по этой борьбе. Ивановоны студентлар каласы дип тә йөртәләр. Шәһәрдә югары уку йортлары шактый, шуңа да бирегә күп яшьләр килә. Ә бит киләчәк нәкъ менә яшьләр кулында. Алар арасында милләттәшләребез дә булуы, аларның активлыгы аеруча куандыра. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Курьянов, Татарлар, Иваново. Уфа шәһәрендә оешкан Райхан клубы үзенең 4 еллык бәйрәм кичәсенә җыелды. Оешма танылган тележурналист, язучы һәм шагыйрә, Башкортстанның атказанган матбугат һәм масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәре Халисә Мөхәммәдиев башлангычы белән аякка баса. Бу 2019 елның 24 октябре була. Клуб талантлы милләттәшләребез һәм гүзәллеккә гашыйк кешеләрне берләштерә. Җитәкчесе һәр очрашуны, сәяхәтне кызыклы итеп үткәрү өчен бар көчен сала. Тулырак үз хәбәрчеләребез әзерләгән сюжетта. Халисә Мөхәммәдиева Башкортстан татарларына Халисә Райхан псевдонимы белән дә таныш. Башкортстанда беренче булып татар телендә тапшырулар оештырып, 20 ел Райхан чыгарылышын алып барган журналист ул. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Үтеп киткән елның күркәм сәхифәләре әле бүгенгедәй күз алдында тора. Программа ябылганнан соң эшчәнлеген дәвам итүен сорап, Халисә Мәсгуд кызына төрле төбәкләрдән хатлар ява башлый. Һәм ул хатлар җылы сүзләр аны милләткә хезмәт юлында яңа юнәлешкә тәрәде. 2019 елның октябрендә шул рәвешле Райхан клубы ачыла. Райхан тапшыруын яратучылар башта килгән иде клубка. Менә ул шулай зурайып китте һәм хәзерге көндә клубыбыз үзебезнең халкыбызның мәдәниятен, телен, гореф-гадәтләрен өйрәнү урынына әйләнде. Клуб әгъзаларының максаты телебезне, динебезне, гореф-гадәтләрне һәм халык авыз иҗатын ныгыту, саклау, тарихны һәм шәхесләрне барлау. Аларга ирешү өчен монда эш төрле юнәлештә алып барыла. Шуларның берсе татарлар яшәгән төбәкләргә сәфәр кылып, урындагы халык белән очрашу, мәгълүмат алышу. Быел без бик зур сәяхәт ясадык. Искитмәле тарихта калырлык. Ул Европадагы һәм бәлки бөтен дөньядагы иң зур татар авылы Урта Әләсәнгә бардык. Райханлар искитмәле үзләренә зур байлык алып кайттылар, рухи байлык. Анда яшәүче татарларны күреп, аларның гореф-гадәтләрен якыннан танышып, гореф-гадәтләре белән һәм халкыбыз хакында белгәннәребезне тагын да киңәйттек. Бик яратып театрларга йөрибез. Нур театрына барып, Казаннан килгән артистларның концертларын, бию ансамбльләрен һәм спектакльләрен күтәреп алабыз.
4 ел дәвамында республика буенча актив эшчәнлек җәелдергән рәйханлылар татарча диктант дөнья күләм белем тикшерү акциясендә актив катнашалар. Җәмәгатьчелекне җыеп диктантны мәктәпләрдә, кафеларда, йортларда күмәкләп язалар. Һәм карагайларны минем башка бер җирдә дә күргәнем юк. Оешманың иң актив әгъзаларының берсе булган Альбина Шарипова райханның эшчәнлеген Кушнаренко районында алып баруга бик күп көч сала. Монда укытучылар да бар, врачлар да бар, эшкуарлар да бар, җырчылар да бар, мәдәният өлкәсендә эшләгән һәм гади эшчеләр дә. Шулай ук мәчетләрдә укыткан безнең мөслимә мөгаллимәләребез дә бар. Менә балаларны җыеп балалар лагерьлары үткәрү, аларга мөнәҗәтләр әйтү, мөнәҗәт бит инде ул көйгә салынган безнең дини әдәби әсәрләребез. Менә шушы өлкәдә дә эшлибез. Һәм дә инде Корбан бәйрәмнәрендә балаларыбызга менә без бигрәк тә инде үзебезнең җирлектә шушындый бәйрәмнәр үткәреп, аларга рухи байлык, иман нуры өстибез. Әлфинә Фатыйхова клуб оешканның беренче көннәреннән үк монда. Biz şuşu татар телебезне, үзебезнең сәнгатебезне, үзебезнең әдәбиятыбызны, үзебезнең гореф гадәтләребезне, үзебезнең милли бөтен нинди аш-суларны барысында киләчәк буыннарга, балаларга җиткереп шушыларны калдырыр өчен тырышып йөрибез. Үз көче белән генә яшәгән Райхан клубының чыгымнарын аның әгъзалары бергәләп күтәрәләр. Әйткәндәй, бүгенге көндә монда 50-70 яшьлекләр күпчелек. Безнең яшьләр дә килә башлады. Безнең инде 5-6 меңтана клубка йөри торган яшь кешеләребез бар. Һәм шулай ук балалар белән эшләү. Балалар белән эшләү безнең районнарда менә шушы Райханның структурасы аша оештырылган. Әйтик, без Райхан белән барып Кушнаренко районында матур балалар сабантуй үткәреп кайттык. Бик нәтиҗәле булды ул, балаларны җәлеп иттек. Һәм шушы районда чынлап та балалар белән эшләүче Райхан клуб әгъзалары безнең эшли. Оешмада кертелгән гадәт буенча клубның 4 еллыгына оештырылган чара да җыр, моң, биюләр белән үрелеп барды. Милләтебезнең асыл затларын бер йодрыкка туплаган Райхан клубы милли үзаңны үстерү, татар халкының тарихын, шәхесләрен өйрәнүдә җитди генә адымнар эшли. Моңа мисал булып Мәләвез шәһәрендә Җәлилче Фуат Булатовның бюстын туган шәһәрендә куйдырырга йөрүче Фәнисә Бикбаева һәм язучы Галимҗан Ибраһимовның Әдәмнәр әсәрен русчага тәрҗемә иткән Халисә Мөхәммәдиева да тора. Уфадан Гөлшат Сафина, Розилия Мамов, Татарлар. Hörmətli tamaşaçılarımız, siz Tatarlar tapşırığın qarısız proqramımızın ikinci ülüşündə. İjavda teatr һәм балалар фестивале узды. Мәктәбебездә барлыгы 60 баланың 18-і театр түгәрәгенә йөри, һәм шулар белән без беренче тапкыр шушы дәрәҗәдәге Россия күләмендәге конкурска килдек. Тапшыруыбыз ахырында Татарлар фондыннан сәхифәсе. Аделаида шәһәре урамнары рәшәткә формасында, уртасында 5 мәйдан, шәһәр үзәген парклар чолгап алган. Шушы гүзәл калада 300-гә якын милләттәшебез дә яши. Ижауда традицион бөтен Россия театр һәм балалар фестивале узды. Анда төрле төбәкләрдән, төрле телләрдә иҗат итүче балалар төркемнәре катнашты. Шул исәптән Татарстаннан да җирле хәбәрчеләребез Ал Чәчәк театры тамашасын карап, яшь артистлар белән аралашты. Ижау 3 көнгә балалар өчен театр башкаласына әверелде. Театр һәм балалар фестивалендә Татарстан, Марий Эл, Тыва республикалары, Свердловск өлкәсе, Санкт-Петербург шәһәре, Удмуртияның үзеннән балалар коллективлары катнашты. Яшь артистлар сәхнә артына, грим бүлмәләренә ашыкса, тамашачылар фойеда реквизитлар белән мавыгып фотога төште. Спектакльләр рус, татар, мари, удмурт телләрендә барды. Татарстаннан катнашырга теләк белдерүчеләр күп булган. Финалга Тукай районы Калмия мәктәбе Ал Чәчәк коллективы узган. Безнең театр бик кечкенә, бик яшь дип әйтәсе килә, чөнки әле без 22нче елда гына оештык. Мәктәбебездә барлыгы 60 баланың 18-і театр түгәрәгенә йөри, һәм шулар белән без беренче тапкыр шушы дәрәҗәдәге Россия күләмендәге конкурска килдек. Татар мәктәбе чыннан да татар телендә укыту эше алып барыла. Шуңа да карамастан рус балаларыбыз да бар, бик теләп татар телен өйрәнәләр. Әсәр сөйләү чыннан да бүгенге көндә бик авыр. Яңа әсәрләр, балалар өчен язылган яңа әсәрләр бик аз күләмдә. Сез эшләрегез, мин чыгыйм, тасырыйдам дөньяны. Хәзергә репертуарларында да бердән-бер спектакль. Нәби Дәүлинең җырлап узган җәй әсәрен сәхнәләштергәннәр. Тәрбияви мәгънәгә ия әсәр. Җәй буе җырлап, сикереп, хезмәт сөючән кырмыскалардан көлеп йөргән шикерткәгә кышын еларга туры килә. Спектакльне җыр, биюләр белән байытканнар.
2-нче класстан алып 8-нчегә кадәр малай кызларны түгәрәккә җәлеп иткәннәр. Бирелеп уйныйлар. Декорацияләре, киемнәре матур. Әти-әниләр ярдәм итә. Минем бу театрга ике малай йөрий, берсе олорак, берсе бәләкәй. Икесе дә Кырмыста булып йөриләр. Театрга йөрүләре миңа бик ошый. Алар театрда үзен тотарга өйрәнәләр. Татарча сөйләү бик матур инде. Үзләренең кайбер белмәгән татар сүзләрен искә төшереп алып дигәндәй итәләр. Татар әдәбияты белән танышалар. Менә булай төрле шәһәрләргә курсларга йөргәндә икенче коллективлар белән танышалар. Күп балачага безнең урысчага шуңа күрә менә бу татар телен саклау. Фестивальнең кыйммәте, максаты да шунда. Туган телне саклау, балалар ана телендә иҗат итә. Халык әкиятләрен, риваятләрне яки язучылар әсәрләрен сәхнәгә куя. Жюри да саллы. Мәскәүнең атаклы театрлары режиссерлары, остазлары. Әлбәттә, алар каршында каушап калу да бар. Мәгәр сәхнә мөхите буларны оныттыра диләр театрга мөкибән балалар. Бүген фестивальдә куркынычрак булды. Борчылдым. Дөрес сүзләр әйтмим дип, дөрес бимим дип, дөрес кайсыдыр җирдә сикермәм дип тә борчылдым. Театр эшли башлагач, мин бик шат булдым. Аннан соң мине главный рольгә куйдылар. Аңлышы мин җыр белән һәм бию белән дә шөгыльләндем. Шөгыльләнгәндә дә дәрестә дә һәрберебезгә булышам, ярдәм итәм. Сүзләрне ятлар өчен дә булышам. Төрле дәресләр бирәм. Мимика буенча. Балаларның театр белән чынлап авыгылары күренә диләр оештыручылар. Фестивальдә бер-берләре куйган әсәрләрне карап, тәҗрибә туплыйлар, яңалык алалар, дуслар, фикердәшләр табалар. Балалар гына түгел, шушы театрларны җитәкләүче өлкәннәр дә. Алчәчәк труппасы әкиятенә килгән тамашачылар Ижауның татар этнокомпонентлы мәктәпләре укучылары. Мне очень понравилось, спектакль был очень хороший. Мы сами из 6-й гимназии тоже изучаем татарский язык. Правда, очень жалко, что все-таки у нас тоже нету там театрального. Ты бы ходила? Да, я бы ходила, мне очень нравится. Гран-прийны Тыва Республикасының яшь тамашачы үрнәк театры яулады. Иң яхшы роль, музыкаль бизәлеш, декорацияләр билгеләнде. Алчәчәк театры 3-нче дәрәҗә дипломга ия булды. 1-нче тапкыр Россия күләм фестивальдә тәҗрибә алдык. Инде алга таба да шундыйларда катнашырга исәпләре. Ижаудан Нәзир Ныңманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Татарлар тапшыру архивын барлый. Инде белгәнегезчә, Татарлар программасы 2012 елдан көн сайын эфирга чыга. Шул вакыт эчендә без бик күп илләр гездек, кайбер хезмәттәшләребезнең үз язмышлары да үзгәреш кичерде. Тик архивта сакланган бай материалны сезнең хозурга кабат тәкъдим итәргә уйладык. Тапшыруыбызны Татарлар фондыннан дип исемләнгән сәхифәбез дәвам итә. Аделаида шәһәренең планын Австралиянең башка шәһәрләренә дә нигез салучыларның берсе полковник Уильям Лайт төзегән. Кала урамнары рәшәткә формасында, уртасында 5 мәйдан, шәһәр үзәген парклар чолгап алган. Шушы гүзәл калада 300-гә якын милләттәшебез дә яши. Татар тормышына кагылышлы булган урыннарны без Ирек Гариф белән йөреп чыктык. Шәһәрдә бик үзенчәлекле бер музей бар, Миграция музее. Анда һәр милләт вәкилләре чиратлашып күргәзмәләрен оештыра. 10 ел эчендә бу музейда татарларга багышланган күргәзмә инде 3 тапкыр үткәрелгән. Монда яшәүче милләттәшләребез тырышлыгы белән шәһәр халкы татар дигән милләт барлыгын хәзер бик яхшы белә. Күргәзмәләр оештырыла, сабан туйлары һәр даим үткәрелеп тора. Миграция музееннан кайткан вакытта тагын бер үзенчәлекле тарихи тактага игътибар иттек. Ул Казанның 1000 еллыгына куелган такта. Аделаиданың нәкъ үзәгендә, университетлар янәшәсендәге бакчада урнашкан ул. Аделаида толерант шәһәр. Монда нинди генә дин вәкиле булсаң да, кирип дугаларыңны укыр өчен гыйбадәтханәләр бар.
Православие һәм католик ширкәүләре, синагогалар, Будда гыйбадәт кылу йортлары, костеллар һәм әлбәттә мәчетләр. Австралиянең иң борынгы һәм хөкүмәт ягыннан сакланып килә торган мәчете дә нәкъ менә Аделаидада. Ул шәһәрнең иң үзәгендә урнашкан. Британия империясы бу җирләрне үзләштергән вакытта мондагы иссегә чыдамлы булган дөяләрне кертергә уйлый. 1860 елда Әфганстан җирлегеннән кәрванчыларны китертәләр. Яшел континентта ислам дине шул вакытта көчәеп китте дисәк тә була. Шулай итеп кәрван җырта башлыйлар. Әлбәттә җиңел эш булмый. Күбесе бала чагасыз, хатынсыз килгән бит инде. Шуның белән аларга акларга әйләнергә ярамаган. Шуңа күрә алар аборигеннардан, җирле халыктан хатын алып, аларны ислам диненә кертеп, шуңа күрә без аборигеннарның да бүген мөселман бер өлеше мөселманнары бар. Үлем дигән ачы агу берәү дә татымый калмас. Үлем угы атар тугры берәү дә котыла алмас. Ылугланма йөзеңнең айлыгыннан, ылугланма дәүләтең байлыгыннан. Үлем курыкмас дәүләтеңнең байлыгыннан, сөал кылмас йөзеңнең айлыгыннан. Күп милләтле шәһәр булуга карамастан зиратлары бер, әмма һәр дин вәкилләренең аерым бүленгән урыннары бар. Мөселманнарның бер җирдә тупланып җирләнүе әле узган гасырның 1970 елыннан гына башлана. Аделаидның мөселманнарының күмәк кичкенә генә каберстаны бу Centennial Park дигән, бөтен инде монда католиклар, православныйлар, яһудилар, динендәгеләр күбрәк, шулар белән бергә менә бу кичкенә генә җир булса да, кичкенә каберлек булса да, бу мөселман каберлеге 2нче дөнья сугышыннан соң концлагердан Австралиягә күчеп килгән Махира ханымның сеңлесе һәм әтисе монда килә Германиядән. Шуның белән әтисе үләр алдыннан инде мин мөселман инде ятып булмасмыни дип бик каты кайгыра. Махира ханым да яшьтән генә илдән аерылып киткән булса да 15-16 яшеннән бәрбер шушы әтисенең һәм дингә булган хөрмәте белән ире поляк булса да имам Скакки белән хөкүмәт алдына барып, парламентларга барып, шушы Centennial Parkта әле яңа ачылган гына каберстан була бу, шушында мөселманнарга урын алды. Менә шушы Бакчы сарайда туылып, Аделаид шәһәрендә 1970 елда вафат булган Абдрахман Ибрахим оğlu Абдрахман Абзый Хайретдинов шушында инде ахыр урынын тапты, авыр туфрагы җиңел булсын. Мөселманнар шулай ук Әл-Халил мәчете янында булган яңа зиратта да җирләнә. Дөньяның кайсы почмагында гына яшәсәк тә, милләттәшләребезнең үз телләренә, диненә тугры булып калулары сокландыра. Алга таба да шулай дус тату, бердәм яшәргә язсын. Лилия Сиражиева, Татарлар, Аделаида, Австралия. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге халкыбызга тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Без көчле бердәм халык. Сау булыгыз. Бүген монда әйтерсеңлә туташның рухы үзе килгән. Татар милли ризыклары күргәзмәсе, төрле ярышлар, уеннар һәм әлбәттә артистларның күңелле чыгышлары. Борынгыдан килгән матур йоланы Казахстанда да гомер итүче милләттәшләребез зурлыйлар. Әлбәттә инде Дубай сабантуе шундый үзенчәлекле була менә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без сезнең теләк тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез.